Oppak barlar toğunu jirge yavdılar. Sina bulgan sebebimni qabat sirga yetmile. Тышта буран бүтін жерге қуарт утыра. Бүгінгі хауа тұрышын көплер сүйініп қабыл етті. У природы нет плохой погоды. Каждая погода благодать. Уже появляется новогоднее настроение. Бірінші қар октябрь ақырында яуған еді. Ғымумен алғанда көз шақты жылы келді. Машина ертушілер көпшеклерін екі атналыға алыштыра башлады. Соңғы күнлерде шиномонтаж жанында зор ширатылар. Бірінші қар яуғач, шындан енді алмашырабыз. Не в сезон. 5 машина. Салқынларға қадар 5 машина кірейді. Қазір 40-50 кішіні қабыл етеміз. Қышқы зоопарктағы аюлар һәм янутлар да әзір. Олар хәзер көннәрен жылы ұяларында йоклап үткәрә. Бары ашарга гына чыгалар ди белгечләр. У нас Фома. Фома исемле аюга карап, без хәтта кышның нинди буласын да фаразлый алабыз. Узган ел ул йокыга иртәрәк толган иде. Быел соңлады, димәк тиздән кыш киләчәк. То есть, возможно, зима, вскоре наступит. Әміне аккышлар өчен салкын көннәр күңелсезлек алып килгән. Казанның Михаил Мил урамындагы күлдә 2 аккыш бузга катып калган. Бу турыда социаль шелтәрдә чаң суктылар. Аккышларны Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәрләре коткарды. Тиздән кыш киләсен сиздереп, бүген көннең икенче яртысында кар ява башлады. Ул бөтен Татарстанны каплады. Синоптиклар аны республикага кергән жылы атмосфера фронты белән бәйләп аңлата. Явым-төшем иртәгә кадәр дәвам итәчәк. Көндез туктар дип көтелә. Вечером в пятницу и в ночь с пятницы на субботу. Җомга кич республикадан янәдән кар, юеш кар көтелә. Җир көчәгәндә буран булачак. Ял көннәрендә явым-төшем кайбер районнарда гына булачак. Вот те самые северные потоки, которые сейчас заносят к нам вот этот вот холодный арктический воздух. Ноябрьдә һава торышы климат нормасыннан югарырак булачак дип белгечләр. Шуңа кар 17-сеннән генә ятырга тиеш. Существует вероятностный прогноз. Фаразларга караганда декабрь айы салкын булачак. Кыш көне аномаль суыклар көтелми. Барысы да норма буенча декабрьдә -8, гыйнварда 10, февральдә -10 градус булачак. Мондый фаразларга авыл хуҗалыгында эшләүчеләр аеруча сөенә. Чөнки кыш кырыс булмаса, көзге уҗымнарны саклап калу мөмкинлеге зуррак. Уҗым культуралары кыш көне үзел күчене биртәбез. Җирдән 2-3 см тирәнлектә урнаша. Алар бу уровеньда 18-19 градуска температураны салкын түзәләр. Шуңа күрә без көтәбез инде, әгәр кыш нормальный елдагыча уртача килсә, ул уҗым культура өчен бик әйбәт безнең шартларда. Халыкта ноябрь нинди яз шундый дигән әйтем йөри. Борынгылар бу айдагы һава торышын күзәтеп, киләсе ел уңышын юраган. Бүген Казан урамындагы кешеләрдән кышка фаразларын сораштык. Кеше әйтә, бүген если кар булса, то 40 көннән кыш җитә. Халык сынамышларына ашансаң, әгәр агачта миләш күп кала икән, димәк кыш салкын булачак. Күргәнебезчә, агачта миләш тәлгәш эленеп тора. Салкыннар озак көттермәс ди синоптиклар. Инде киләсе атнадан һава температурасы -16-га кадәр төшәчәк. Шулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.